Россия бу атнадан тагын 3 ил белән авиачышларны яңартып җибәрде. Чит илгә эш буенча гына түгел, ял итәргә барырга теләүчеләр дә көннән-көн арта. Кешеләрдә курку беттеме? Саклану чаралары үтәләме? Эфирда Таяну нуктасы тапшыруы, студияда Алмаз Афиятов. Исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, кагыйдәләр белән таныштырып үтик. Алда яңгыраган фикергә мөнәсәбәтне төймәләр аша белдерә аласыз. Кызыл килешмә билгесе, яшел килешү һәм ак нейтралитет билгесе. Шикләр кими бара, рейслар орта. Шамил әфәнде, нәрсә белән бәйле бу? Безнең хәзер хәлләр яхшыра дигән сүзме? Әлбәттә, пандемия күп кенә илләрдә әзгенә чигенә бара. Шул очракта безнең Россиядә барыннан да элек инде ул һәр көнне 6000 яңа чирләгән кешегә булуына карамастан безнең бит рекордлар бар иде. 12,000 бер көнгә чирләгән. Инде ул позитив хәл дип атыйбыз. Шуңа күрә дә инде чит илләргә шулар арта башлады. Аның төп сәбәбе шунда. Ләкин нәрсә әйтәсе килә, ул шуларны ял итәргә барган кешеләрнең санын карый башласак, без былтыргы күрсәткечләр белән шушы вакыт арасында күрсәткечләр 10%-ка да җитми әле. Һәм әле бу икътисади яктан да чагылыш тапкандыр бит. Нәрсәләр, ниндирәк зыян күрделәр һәм кай арада әлеге зыянны тутырырга булыр икән? Икътисади яктан зыян бик зур булды. Барыннан да элек иң зур югалтулар кичерде менә шушы аэропортлар, самолетлар хуҗалары. Чөнки аларны бөтенләй туктатып тордылар бит. Аларга бит бер нинди ярдәм күрсәтергә тырышып карады инде хөкүмәт үҗагыннан. Ләкин ул бик тә аз инде ярдәм. Икенче урында әлбәттә бик зур югалтулар кичерделәр турфирмалар. Турфирмаларга да тукталып үтик. Шулпан, менә ничегрәк хәлләр сездә? Кайсы илләргә хәзер сорау башланды һәм сез дә инде әзгенә җиңел сулап куйдык дип әйтә аласызмы үзегезне? 2020 ел туризм өлкәсендә бик истә калырлык, үзенчәлекле ел булды. Безнең эш сезонын июль айында башланып китте дип әйтсәк тә дөрес булыр. Һәм ул инде эшке туризмнан башланып китте. Краснодарский край, Сочи, Кырым буенча туристлар сәяхәт иттеләр. Ләкин чит ил кызыксындыра кешеләрне. Менә мәсәлән, 1 августтан Анкара, Стамбул, Бөек Британия ачылды, соңрак Англия, Даламан, Швейцария, мәсәлән, Мисыр, Гарәп әмирлекләре һәм бу атнадан әле Беларусь, Киргизия, Казахстан ачык. Чит илләргә ихтыяҗ бармы? Кайларга баралар? Ихтыяж бар. Менә 1 августтан шикләрне ашканнан соң 4 кенә шәһәргә шырга мөмкинчелек булды. Ул Мәскәү, Московская область, Санкт-Петербург, Ростов-на-Дону, Казанга шундый мөмкинлек биргәч, бу безнең өчен бик шатлыклы вакыйга булды. Безнең башка туристлары, күрше өлкәләрдәге туристлар Казан аркылы ишеп рейслар әйбәт тутырылып чит илгә Төркиягә чыктылар. Баралар, инде кайтучы да бар. Лилия, сез әле күпне түгел Төркиядә булдыгыз. Ничегрәк, ниндирәк үзгәрешләр бар һәм куркытмадымы мөһиме? Бер атна үткәндер, мин кайтканга, мин Алания шәһәрендә булдым. Куркытты әзрәк, инде менә Төркиягә килеп җиткәч, инде анда яшәүче кешеләр белән аралашкач, алар әйттеләр, менә безнең шәһәрдә чирләүчеләр саны бик әз диделәр. Һәм инде куркырга сәбәп юк диделәр. Моңа да карамастан дисциплина бик көчле анда. Мәсәлән, шул транспортта бөтен кеше маскалар киеп йөрергә тиеш, шулай урамда да һәр җирдә диярлек. Һәм инде полиция тота икән, алар штраф салалар. Әйе, һәм шул хакта әле безнең хәбәрчебез һәм безнең коллегабыз Айзат Шаймарданов бу көннәрдә Төркиядә ул видеоязмасын җибәрде, карабалык аланнар дәвам иттерербез. Бу Истекләл Истанбулның тарихи һәм үзәк урамнарының берсе. Инде башка еллар белән чагыштырганда бу урамда туристлар берникадәр азрак һәм аеруча Кытайдан, Европа илләреннән, Гарәп илләреннән туристлар азрак күренә. Һәм шуңа да башка еллар белән карасам, бу урам туристлар белән күрелеп тора иде. Һәм биредә бераз тынлык урнашкан дип әйтергә була. Икенчедән, биредә күрәсезләр, һәр кем битлектән йөри һәм бөтен сулыш юллары, бөтен авызны каплыйлар. Бездә кебек якны яшерү генә юк. Һәм моңа аеруча җаваплы карыйлар. Һәм кем бу таләпне үтәмәй, шундый кисәтү ала, инде берничә кисәтү алганнан соң аңа штраф та язарга мөмкиннәр. Бу хакта телевизион каналларда репортажлар махсус күрсәтеп торалар. Шулай да туристлар өчен бар да уңайлы, бер яктан музейлар барысы да эшли, кибетләр, кафе, рестораннарга йөрергә мөмкин. Ләкин кайбер шикләүләр бар. Шуңа да туристлар, әгәр дә бу илгә яки башка илләргә килә икән, нинди дә шикләүләр белән очрашачагын алдан аңларга тиеш. Төркиядә
коронавирусқа бик җитди карыйлар һәм анда сакланып шушы матур ил белән рәхәтләнеп танышырга мөмкин. Ләкин шуңа да карамастан ял итү үзгәрде. Күргәнебезчә, битлекләр һәм бу гадәти түгел. Син ял итәргә барасың. Казанда мәсәлән шул ук битлекләр киеп йөриләр бөтенесе. Әле Казанда аның кадәр үк тә түгелдер. Һәм монда да шулай ук. Гөлназ, син ел сайын кайдыр чит илләргә барырга ярата идең. Бу ел Россиядә генә ял иттең, ялгышмасам. Һәм менә ничегрәк, сиңа авыр түгелме? Юк, миңа кайда да рәхәт. Төркия әле ачылмаган иде. Анапага, Витязевга бардык. Анда битлексез, маскаларсыз ял иттеләр кешеләр. Һәм анда гомумән ул безне пандемия үтеп китте диделәр. Магазинда да маскаларсыз нормально. Гадәттәгечә йөреп була инде. Чит ил белән чагыштырганда, мәсәлән, шул ук яшәү шартлары, ял итү аерыламы? Һәм безнең илдә дә чит илдә кебек кабул итәләр хәзер дип әйтеп буламы икән? Юк, аерма сизелми. Димәк, кайда ял итсәң дә ял итү. Кайда ял итсәң дә ял инде ул, әйе. Ләкин психология кешеләрнең үзгәрә. Алия, менә сез быел ничегрәк, ниндирәк ялны сайлыйсыз? Һәм шулай ук сезнең әгәр дә пандемия булмаса, ниндирәк планнар бар иде? Үзгәрдеме алар? Olmaz mı? Әлеге видеоны карап үткәннән соң, менә монда Айзат шуны матур иттереп әйтте. Аларга штраф та сугалар, алар битлекләргә дә бик битараф түгел дип. Бездә дә штраф та суктылар, бездә битараф булмадык. Ул кешесенә карап минемчә. Һәм инде Айзат бүген Төркиядә ял итә икән. Димәк, ул кайсыдыр якларга бер битараф карый. Чөнки коронавирус әле китмәде, ул безнең арада. Һәм инде минемчә бүгенге көндә дөрестән дә менә ичке туризмга игътибар җитми, һәм аңа игътибар кирәк. Безнең Татарстанда да бик күп матур җирләр бар. Инде үземнең ялыма килгәндә минем белән шундый кызык хәл булды. Без менә Чулпан белән берлектә ул мине Вьетнамга озатып җибәрде февраль аенда. Һәм шундый кызык булды. 1 март көнне мин кире кайттым. 19 март көнне Россия белән шикләр ябыла башлады. Һәм инде кешеләр үзләренең көннәрен чит илләрдә ничек күрде? Без инде телевизор аша күрдек. Курку бар идеме бу очракта? Курку әлбәттә бар. Ярый әле менә ул менә Аллага шөкер дип кенә карап тордым. Ләкин шул ук вакытта сез әле ял итеп өлгергәнсез дә. Ял итеп өлгердем. Әмма менә бүгенге көндә без бит беләбез, нәрсәгә ул китереп җиткергә. Менә сез бит үзегез дә тапшыру башында әйттегез. Күп кенә илләр хәзер үзләренең шикләрен яба башладылар. Һәм иртәгә без белмибез, кайсы ил үзенең шиген ябачак. Һәм калабызмы без каядыр, калмыйбызмы? Бу инде бездән генә тора. Гөлүсә ханым, менә бу билгесезлек ничек тәэсир итә кешеләргә? Башта кешеләр белмәделәр нәрсә эшләргә, кайчан кайберләр көтеп утырды, кайчан шикләрне ачырлар икән дип. Мәсәлән, минем танышларым да алар 1 август җитүгә кайберләре киттеләр өем белән дип әйтик инде чит илгә ял итәргә. Кайбер кешеләр киресенчә әле бу хәлләр тукталганчы 1-2 ел бер кая да чыкмыйбыз, менә монда гына утырабыз һәм кем белгән анда нәрсә буласын, әллә бөтенләй чит илдән кайта алмабыз дип куркучылар. Менә нәрсәләр тәэсир итә кешегә? Беләсезме, билгесезлек дигәннән, чыннан да кешене билгесезлек психологик яктан ул бетерә. Кеше үзен эчтән ашый. Без иртәгә нәрсә буласын белмибез. Кемнәрдер менә әйтеп булмый бит, бөтен халыкның ял итәргә барасы килә дип, бөтен кеше китте хәзер чит илгә дип әйтеп булмый. Менә мин әйтер идем 50-гә 50 дип. Мин үзебезнең менә шушы мөхит буенча карыйм инде, үзебезнең Татарстаныбыз буенча карасак та. Менә шушы 50%-ның 50% бит билгесезлектән куркып, кемдер уйлый, мин анда китсәм, бәлки мин ябылып калырмын ди. Әйбәт, өеннән чыгып китәргә курка, акча мәсьәләсендә курка халык, акчасызлык калырбыз дип. Һәм алар бер кая да бармыйлар. Алар менә шушында үз өйләрендә үзләренең бөтен барлыклары белән утыралар. Хәтта бар шундый кешеләр, мәсәлән, районнан районга да йөрмиләр. Чөнки менә бу пандемия ул бик күп кешеләргә психологик яктан каты бәрде дип әйтим мин, әйбәт. Теге нервларын бераз какшатты. Инде менә бар шушы теге риск өлкәсенә керә торган кешеләр дип әйтик инде аларны шулай бит. Алар инде әлбәттә менә бар инде андыйлар күп ял итәргә чыгып киттеләр. Менә шу 50% дип әйтәсе килә минем. Алар ял итәргә чыгып киттеләр һәм андый кешеләр инде иртәгә ни буласын уйламасалар да, алар өчен иң мөһиме ял итеп калу. Юк, кемнәрдер бит мәсәлән уйлый, шул ук шәһәрдә, Казанда булсаң да, я башка районнарда булсаң да, эләктерү куркынышы бар ди. Сез моның турында уйладыңызмы, Лилия? Һәм барганда сезгә ник барасың, куркасыңмы, юкмы? Әгәр дә инде электрсәң, шунда вирусын дип әйтүчеләр табылдымы? Миңа инде Инстаграмда да яздылар, әллә инде коронавирус артыннан барасыңмы дип. Минем уйламча, кеше чирләсә, монда да чирли ала. Һәм инде күп кенә авылларда, хәтта
кешеләр бик күпләп ширләделәр, ә инде чит илләрдә йөреп кайткан кешеләр гомумән ширләмәде. Белмим, ул ничек язылган микән, үзенең ничек саклануыннан тора микән. Әлбәттә, инде курыкмыйча булмый, тик минем уйлавымча, менә бу психологик яктан кеше авыррак кабул итәме менә шу ситуацияны. Инде син коронавирус белән ширләмәскә мөмкинсең, менә шул теге нервлар белән үзеңне бетерергә мөмкинсең. Шуңа күрә җиңелрәк карарга кирәк, тик сакланырга кирәк. Русча әйтәләр бит әйме, теге мысли материальный дип. Без нәрсә уйлыйбыз, менә шулай булып чыга. Кемдер уйлап йөри икән, ул онкология белән дә авырып китәргә мөмкин. Пандемия белән дә теге ятырга мөмкин. Шулай бит коронавирус белән дә. Бу инде кешенең үзеннән тора, аның шушы эчке халәтеннән ничек иттереп кабул итә уланы. Теге бар бит әле шундый кызыклы гына анекдот. Берәү поездда бара икән дәген, шуннан моңа әйткәннәр, син бит монда холодильникта барасың ди, бу туңып үлгән. Холодильник эшләмәгән. Шуның кебек булып чыга. Димәк, кеше ышана башлыйдыр инде монда үзе дә. Кайсы илләр буенча менә хәзер барыбер шикләнүләр бар. Чөнки төрле илдә төрле хәлләр. Һәм менә кайда бара куркалар икән әле. Сезгә алай килеп, менә мин монда бармыйм, башка илләрне тәкъдим итегез диючеләр булдымы? Күп илләргә барып та булмый бит әле. Булмый анса, аңлашыла, ләкин менә бу ачылган илләрдән. Ачылган илләр арасында Төркиягә Баралар күбрәк, популяр инде алар. Популяр. Бәяләр ягыннан үзгәрешләр сизеләме? Бәяләр ягыннан ранний бронирование буенча күп туристлар алганнар иде. Ул вакытта бик яхшы бәяләр. Хәзер инде туроператорлар бөтен расходны үзләренә алалар. Шуңа күрә узган елгы дәрәҗәдә дип әйтсәк тә дөрес була. Әллә ни зур үзгәрешләр булмады димәк. Киләчәктә финанс яктан кыенлыклар булырмы, юкмы? Моны без рекламадан соң ачыкларбыз. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Таяну нуктасы тапшыру. Без бүген туризм өлкәсе турында сөйләшәбез. Һәм рекламадан соң безгә әле Гүзәл Садыйкова да килеп кушылды. Менә бүген турфирмаларның хәле ничегрәк икән? Чөнки күп кенә сөйләшүләр булды. Кайберләре банкротлыкка чыга, кайберләренең бик язмышы авыр дип. Сез сиздегезме бу авырлыкны? Әлбәттә сиздек инде. Монда туризмда эшләүче бөтен кеше сизде. Димәк, ул хәлне. Әлбәттә, авыр булды, бик кыен булды. Эш бетте кинәт кенә. Бөтенләй. Менә шундый авырлыклардан әз генә инде хәзер чыгып киләбез. Көннән-көн менә кайбер илләр ачыла бит инде. Безнең үзебезнең Рәсәй курортлары ачылды. Җәй Аллага шөкер, әзәзләп әйбәтләп чыгабыз. Әйтик инде аякка тора башлый туризм. Ләкин авырлыклар бетмәде инде бүгенге көнгә. Чөнки ачылган илләр әле әз. Аннарсың авырлыклар бар кайбер кеше өчен. Менә бит инде барырга кайбер илләргә барыр өчен тестлар бирергә кирәк. Аннарсың чит илдән кайткач 3 көн арасында яңадан тестлар бирергә кирәк. Аларны госуслуга сайтына урнаштырырга кирәк. Бу маҗаралар һәрбер кеше өчен төрлечә була инде. Кайбер кеше өчен авыр, димәк, алар алай итеп йөрергә кыйынсыталарны, кайберсе өчен проблема юк дип әйтәләр. Берендә тормый. Менә аңлатып китсәк, нәрсәләр көтә? Лилия, кайттыгыз, нишәдәгез? Элек бит, мәсәлән, куркыталар иде, 2 атна өйдә утырачаксыз дип. Менә сез кайтканнан соң нәрсәләр эшләдегез? Хәзер җиңелрәк. Кайткач инде багажны алгач, чыкканда көтеп торалар кешеләр, медиклар дип әйтимме. Тутырасың документлар, договор тутырасың, һәм инде 1270 сум түләп, шунда документларын тутырганнан соң кабинкалар тора, анда кирип тест биреп чыгарга мөмкин. Ул тестны инде мөмкин бирергә башка поликлиникада. Тик минем уйлавымча аэропортта бирү тизрәк һәм җиңелрәк. Ниндидер, ничек дип әйтим, кешеләр күп булса да, барыбер бөтен тестларны тиз генә бирдек. Тоткарлыклар булмады, шуңа күрә бик җиңел. Һәм ничә көннән соң аның нәтиҗәләре билгеле була? 3 көннән соң җибәрәләр электрон почтага, һәм инде шуннан соң шул документны килгән файлны теркисең госуслуги сайтында. Әгәр дә бу процедураны үтәмәүчеләр нәрсә көтә икән? Нәрсә эшләргә кирәк һәм ничек тикшереләчәк? Билгелеме ул? Билгеле. Әлбәттә, кеше бит инде шар алдыннан самолетта шундый анкетаны яза. Анда кая бара, паспортының үзләренең паспортларын яза, кайчан бара, кайчан кайтачак, нинди илгә барачак, шуны бөтенесен язып бирә. Шуңа күрә моны инде хәзер төгәл тикшерәләр. Һәм тест бирмәүчеләрне штраф белән куркыталар.
Һәм менә бу өстәмә киртәләр тудырмый микән, Алия? Ничек уйлыйсың? Olmaz, әмә аның менә мәгънәсе нидә соң? Менә ул тестны бирүнең мәгънәсе бөтенләй бетә бит инде. Менә син аны бирәсең, сиңа 3 көннән соң аның результатын бирәләр һәм син 3 көн дәвамында кем беләндер аралашасың. Син инде авыртасың икән, син инде ул кешене дә зарарлыйсың. Моның мәгънәсе кайда? Инде аны кем тикшерә дигән сорауга кайтып калсак, ул инде әлбәттә Роспотребнадзор идарәсе ягыннан тикшерелергә тиеш. Әмма алар да нәрсә тикшерә бу юлы. Бу инде менә тест кешене мәҗбүри тест бирдерү генә түгел микән? Нишләтергә кирәк бу очракта? Ябып куярга Хәзер бүгенге көндә экспресс тестлар бар. Ни өчен алар кулланылмый? Шул ук моментта сиңа аның результаты да әзер булып, синең кулыңда булачак һәм син инде авыртасың икән, сине изоляциягә җибәрәләр яисә инде хастаханәгә. Бәясе югарырак. Гафу итегез, инде кеше чит илгә чыгарга акча тапкан икән, инде үзенең әз генә сәламәтлеге турында да кайгыртса, ул тест өчен дә 2500-3000 сум табыр. Килешәсез микән? Монда гәрдә инде кеше чит илгә бара икән, менә финанс мәсьәләсенә дә әле гәрнәп килеп җиттек, чөнки кеше акча түли. Моңа кадәр мәсәлән ел дәвамында җыеп барган кешеләр дә бар бит инде юллама алыр өчен. Быел чикләрне яптылар һәм әле күпләр әйтә, финанс халәтебез яхшы якка үзгәрмәде, киресенчә азайды дип. Менә ял итәргә баручылар хәзер ничек уйлыйсыз, киләчәктә артыр микән? Ял итәргә барырга теләүчеләрнең көннән-көн күбрәк арта. Шул ук Россия буенча да, Төркиягә баручылар буенча да теләк белдерүчеләр бик күп. Менә әйтеп узасым килә, штраф буенча ул билгеле 15 меңнән 40 меңгә хәтле штраф, әгәр дә госуслугага документларны кертмәгәсәләр. Инде менә Алия белән мин килешмим, 3 көн буе кеше аралаша, йөри ди. Монда һәр кешенең үзенең җаваплылыгы. Һәр кеше димәк үзе өчен җавап бирергә тиеш бу очракта. Әгәр дә закон ягыннан бу сиңа рөхсәт ителә икән, ул инде нәрсә эшләргә тиеш? Ул бит инде эшләмичә дә тора алмый. Кайткан икән, аңа ирек бирәләр икән, ул нишләсен бу очракта? Куркынычсызлык кагыйдәләрен кулланып, маска киеп, әзрәк кеше белән аралашуны киметергә. Аннары әгәр дә инде нәтиҗә килгәннән соң урамга чыгаргадыр. Шулай булып чыгамы? Шулай. Совет булыр. Әгәр дә инде без тагын шул акча мәсьәләсенә әйләнеп кайтсак, без күп сөйләштек монда. Турфирмаларга да зыян килә дип, менә бу индустриягә дип, авиачышларга да дип, менә гомумән ил күләмендә әгәр дә алсак без, Шамил әфәнде, ниндирәк ярдәм күрсәтелде һәм әкренләп хәл яхшыра дибез, ләкин барыбер тулысынча бит инде элекеге халәтне кайтарып булмастыр. Мин бер тапшыруларның элекеге тапшыруларның берсендә әйткән идем инде, мин үзем экономия өлкәсендәге кеше булгач, әз генә пессимист. Минемчә, менә санап карадык без студентлар белән дә 2025 елга гына без 19 ел дәрәҗәсенә килеп җитә алырбыз дип уйлыйм. Чөнки киләсе елга турфирмаларның менә күбесе быелгы кыш көне декабрьдә алган путевкалар буенча да әле алар киләсе елга гына җыеналар барыга. Шуңа күрә быелгы көнгә менә былтыр алган путевкалар буенча күп турфирмалар быелгы кышкы сезонга аларның акчасыз калды дигән әйтергә кирәк. Аларга бер кеше килми, чөнки тигеләр әле бер кай барып кайтмаган. Аларның акчаларын уже аша бетергәннәр. Ул акча килми әле өстәмәдә шулай. Өстәмә килми, алар ул бит туристлар бар иде, менә һәр турфирманың үзенең бер контингенты бар. Ул контингент былтыр алмагач, аларны күчердек киләсе елга, ул контингент быел килми. Турфирмаларга, шуңа күрә турфирмага акча да килми. Хөкүмәт ягыннан ниндидер ташламалар бар иде. Менә 0%-тан кредит. Менә бер турфирманың директоры белән сөйләшеп тордым күптән түгел генә. Ул әйтә, менә 2 банкта алдым кредит ди. Бер банкта 1 миллион, икенче банкта 900 мең алдым ди, зарплатага дип. Зарплата алдым, менә җәйге айларга үземнең хезмәткәрләргә түләргә дә кирәк бит әле. Бик тыгыз кысаларга куелган. Турфирма. Әз генә анда үзеңә нинди аласың ответственность, алардан бер качып китеп булмый. Әз генә бер адым читкәрәк китсәң, синең 0% әйләнә 20%-ка. Шуңа күрә үтәргә кирәк. Үтәү зарплатаны биреп бетердем ди хәзер, биреп бетердем. Кышкы сезонга минем акчам да юк. Кешеләр кредит белән дә хәзер утырып торам ди 2 миллион белән. Үзәлсез әлеге мәсьәләне ничек хәл итәргә җыенасыз? Сез очраштыгызмы монда проблема? Мин дөрес әйткәнмендер. Бик дөрес әйтәсез. Әлбәттә бик дөрес әйтәсез. Чөнки менә Төркияне ачкач кешеләр күбәйде.
очышулар булды инде, хәзер җәй көне бөтенләй бит инде кеше юк иде, бер кем бармады. Чөнки менә Рәсәйгә турфирма аша кеше әз бара. Дикарем дигән сүз бар бит инде, дикарем баралар шуңа күрә. Ә менә шул бик дөрес әйтәсез, шул кеше инде ул ранний бронирование буенча түләп куйган яламаларга, менә путевкаларга акчаларын алар безгә, алар мәсәлән кеше январьда, ләкин февральдә бу елның, яки елны узган елда түләп куйдылар. Алар буның бит инде бу елда бара алмаган кешеләр, алар инде 21 елга Бәяләр үзгәрмәйме монда? Алар шулук бәягә барачак. Шулук бәягә. Әлбәттә шулук бәягә. Сезгә бу бит югалту дигән сүз өстәмә чыгымнар. Безгә менә өстәмә чыгым булмаса дагын акча бүтән килми дигән сүз. Файдасы да юк әлбәттә. Аннан соң алар бит инде ул кеше бер тапкыр бер путевкага түләп куелган акча, хәзер быел яңадан барар өчен тагын бер тапкыр икеләтә түләй дигән сүз. Әлбәттә генә аның теге путевкасы бер кая китми, 21 елда аның белән кулланыла. Ләкин быел ул тагын бер тапкыр түләргә тиеш. Бу мөмкинчелек бөтен кешенең дә юк, әлбәттә. Шуңа күрә кеше бик күп түгел, шундый менә һәм без сөйләдек монда уйлый башладылар дип. Гөлүсә ханым, менә кешенең киләчәктә үз аңы үзгәрерме икән, менә шул чит илгә барулар мәсьәләсендә, менә алга таба нәрсәләр булыр икән хәзер? Киләчәктә кешенең үз аңы үзгәрерме, юкмы, без аңа конкрет кына җавап бирә алмыйбыз. Чөнки бу һәр кешенең үзеннән тора. Әмма дә ләкин менә шушы туризм өлкәсе булсын, гомумән безнең хөкүмәтебезме, безнең менталитетыбыз бераз гына үзгәреп, тәэсир ясаса, халыкка, кешегә, ул вакытта кешенең үз аңы үзгәрергә мөмкин. Үз аңны кеше бары тик үзе генә үзгәртә ала. Кеше барачакмы соң бу очракта? Әлбәттә барачак. Әлбәттә кеше ял итәргә, чит илгә йөрәячәк. Лилия, менә алга таба ниндер үзгәрешләр, менә шул чикләүләр, алар кыенлыклар тудырмыймы кешеләргә? Әллә кеше ял итәргә теләсә, аларга игътибар итәргә тиеш түгелме? Менә шул битлектә йөрүдә, мәсәлән, шул Айзатның кадрларын карадык, гадәти, мәсәлән, син бит ял итәргә барасың. Бөтенсеннән арынырга, мәсәлән, гадәти тормыштан арынырга дип әйтик. Ә монда син әйтәләр, монда барма, дистанцияны сакла, тегендә утырма, мәсәлән, битлек ки, монда кулны юып керергә дип, менә бу ничек чагылачак киләчәктә? Мин бер үзем генә бармадым инде, без группа белән бардык. Мин шундый турлар оештырам, кешеләрне җыям да кемнәр барырга тели, һәм безнең өчен ниндидер кыенлыклар булмады. Дөресен генә әйткәндә, әлбәттә, отельдән чыкканда маскалар киеп йөрергә кирәк. Тик отельдә булганда инде ничек бар йөрисең, ял итәсең, алай бик кыен хис итмәдек үзебезне. Менә нәрсә әйтәсем килә, Төркиядә инде бик җаваплы карыйлар дип уйлыйм менә шу ситуацияга. Чөнки менә һәр бинага кергәндә аларның антисептиклар тора, һәм инде гел бөтен җирдә температураны үлчәп кенә кертәләр. Безнеке дә шулай, ләкин бөтен җирдә дә үтәлми. Шундый аерма булырга мөмкин. Алия, киләчәктә менә сез кайчанрак барырга җыенасыз һәм сезнең өчен нәрсәләр үтәлергә тиеш чит илгә бару өчен? Менә әле күптән түгел генә сөйләштем. Чулпан белән без инде белән турлар сайлый башладык, киләсе җәйгә дип. Нинди нәрсә булырга тиеш? Менә монда әйттеләр бит инде билгесезлек, менә билгесезлек кешене үтерә дип. Минемчә алай түгел. Хәзер без билгесезлектән киттек. Инде билгесезлек ул февраль аенда иде. Кайчан без коронавирусның нәрсә икәнен белмәдек. Хәзер без аның нәрсә икәнен беләбез, нәрсә китереп чыгарырга мөмкинлеген беләбез. Барысы да үзебездән генә тора. Менә үзебез ничек теләячәк, без шулай булыр, шикләр генә ачык булсын. Көз һәм кыш айларында нәрсәләр көтәсез һәм чит илгә барырга теләүчеләргә нәрсәләр киңәш итәр идегез? Әлеге вакытта Төркиягә баручыларның теләк белдерүчеләрнең саны бик күп. Шулай ук Сочи олимпиададан соң бик нык үзгәрде, бик зур дәрәҗәдәге анда отельләр. Бу сезонда инде икешәр тапкыр барган туристлар да менә безнең үземнең турфирмада минем бар. Сочи ул ел дәверендә бара торган направление, шуңа күрә без инде Сочига бардылар дип өметләнәбез. Шулай ук өлкән яшьтәге туристларыбыз инде санаторийларга путевкалар алалар, көннән-көн сорау. Кыш көне яңа елда бит гадәттә шул сезон булган илләргә әле алар ачык түгел, барысы да менә ничегрәк булачак хәл? Ачырлармы аларны? Нәрсәгә өметләнәсез? Октябрь ахырыннан инде Эмиратыйга шу мөмкинлеге бар, һәм менә без бик көтәбез Казаннан Доминиканский республикага шикләрне ачырлар дип. Чит илгә юллама алуда, Шамил әфәнде, сезнеңчә нәрсә таян ноктасы булырга тиеш? Таян ноктасы коронавирустан барса тора. Шуңа күрә бөтен таян ноктасы булып тора шушы коронавирусны җиңүгә. Җиңгән көннән
рәхәтләнеп йөри башлыйбыз бөтен җире. Ялларны кайда үткәрәсен һәркем үзе хәл итә, иң мөһиме сәламәтлек турында онытмасак иде. Исәнлектә күрешергә язсын.